Минем быел яз буласым килә. Күңел кыйгыңда язгы кояш булып елмаясым. Әйт әле син шул сыры күккә карлы яңгыр булып еламасын. Нишенче кат язга тилмерүем, кемгә ничек ошый шулай дисен. Төннең кара ятмәсеннән йолдыз чүплем, һәм зәңгәргә манам офык төсен. Мин мең риза, йокысызлык йончытса да, таңга кадәр талчыкса да йөрәк. Тик бер тамчы өмет кирәк миңа. Тик бер тамчы кояш нуры кирәк. Һәм оеган җанга ярсу кирәк. Бар тереклек хәзер минем халәттә. Тәрәзәмдә соры болыт, карлы яңгыр, күзләремнән яз мөлдерәп төшәр мәлдә. Эльмира Җәлилова шигыре.